Добрый день, дорогие друзья! Рубрика «Голоса времени» продолжается. А значит, мы в новом месте, в новом селе. Село Новое Каширово. Мы приехали сюда для того, чтобы записать старинную татарскую народную песню Урманнарга Кирсем с замечательным коллективом, который называется Охиретлер. İsen sağına gelip gittiniz mi bizim güzel Ermet yaklarına? Biz size büyük sağınıp gittik. Rahim etiniz. Oy, zor rahmet, sizge zor rahmet. Şunday matur şeşekler. Zor rahmet, zor rahmet. Cırla cırla diye gezir sizgenin bir cırmire. Cırla cırla diye gezir sizgenin bir cırmire. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Men bu Yangi Kashir avlining imom xatibi bilan mana shu masjidning mullasi, imomi. Mana bizning masjidimiz ilkiga masjid o'rinda tuzilgan. U butunda bizning ilkiga masjid og'ash masjidi. Uni Sovetlar Soyuzi vaqtida manalarni jimirib qulib yasadılar. Mana shu masjid og'ash masjid o'rinda mana 1996-yilda mana shunday masjidni tuzdik. Mana şu gündən beri məktəbimiz yaşab tura, gürləb tura. 5 vaqt azan aytamiz. Hər vaqtda mana şu tuzilgandan beri azanның aytilmiş qalğаны yo'q. Xalqlarımız kelib turalar, ko'payib turalar. Bunu türlü vaqt bo'layında tege avrular vaqtında azrak azaydi. Mana hozir taqında ko'paydilar, yurib turalar. Qo'yishaganda mana jumg'alarga, mana masjidlarimiz butunay to'lib tura. Şolay yerdemge bizim avul halkı büyük yerdem ederler. Bu bizim meştemiz büyük zor. Kurganıgızca avulun yerdeminden başka bu meşetini tutup bulmay. Remontlarga yasaylar, remontlarla yerdem ederler. Bir qaşanda bir vakitte da yok min kilamni degan aytib şey yok. Her vakitte yerdem ederler. İnşallah meştemiz şolay gürlep durur. Sonra ümitlenip kalabız. Allah Teala yerden bilen meştemiz yaşar deb ümitlenip kalabız. В селе Новое Каширово очень гостеприимный народ. Hazır biz keldik tasliye abaga. Eylegiz, hoş gelesiz. Eylegiz. Hazır men sizge özümün kul işlerimni görsetsem. Yanımda indi benim kul işlerimnin en yaratıp işlegen işlerimden şigu. Mana bu yapışını da özüm çektim. Mana bu minder tuşların, sülgülerini, mana bundağı minder tuşların. Emine bunları indi eniyimden kalganlar. Eniyim şey getirgan idi. Men onlardan kichkina çağından ko'rib öğrendim. Hem şuşlay bitmek itip yaratıp çektim. Hazırda oturam, hazır indi olay yok tugul. Onlarısın mana bu şimdi şuma şigu deb atalar, mana bunday şigu. Bulsa onları buları krislab şigu deb atalar. Mana bunday boşlaganım da var. Onları sonunda balalarımız, onuklarımız kichkina şaqta onlarga o'yinchiqlar, mana shu jurnallarda qo'ygan o'yinchiqlarni beylidireyim endi men.
Менә шушыларны. Менә бу Куклы Барбиның гаиләсе белән алдым да, магазиннан аларның киемнәрен салдырып, үзем бөтенесенә дә спортивка бәйләп кигерттем. 2009 елда эшләгән эшем бу минем. Ул папа, мама и я, наша спортивная семья дип атала иде. Ул ел, 9 ел. Менә мин аларга шушыларны бәйләп, лижнялар ясап, парктан янәмәсе булар инде йөриләр, шушылай иттереп күрсәттем. Менә бу шигүләр, булары әниемнән калганнар инде, менә бу икесе тагын. Biz birlikte şoktavuk bende enim şutuluşlay bit yaratıp şiğe tırganıya. Bunlar onlardan kalganlar. Emine bu bazıları şeşeklerini de tağın özüm beyledim. Mınamında tağın eli ağaçlar arasında su kıyınalar, ürdekler gailesi mine. Bunlarını yasap şuşlay ittirip koydum. Bir gaile, ürdekler gailesi suda yürüyorlar. Менә монда лилия чәчәкләре, алар янында роз чәчәкләре, буларын инде үзем бу лилияләрне инде бер каян да карамыйча бәйләдем мин. Можно потрогать? Тутыгысты тоңа бер нидә булмый. Үзебезнең инде булай яратып эшли торган эшебез. Иптәшем белән җәйгене бакчада җиләкләр үстерәбез. Ура җиләге, бакча җиләге. Көзгөлектә инде Gümbezilip köpeyttirip, gümbezeye gayratam. Balık tutarga da yerim ben. Üzümde ana tüşkayakta maşinanı görgensizdir. Üzüm ürüge kaya telim şunda. Baram, yürüyüm, ziyem. Mene şu şılay. Mene şu meşitte hazır indi mene 13 yıl şuşa üzümüzün karşımızdağına Tura turgan meşitte, işlep gide meşitimiz bik motoruna ittirip, onda kassir, buhalter olup işleyim. Şunda dersler alıp barabız, Kur'an okuyuz. Bik motoruna anda ekrinep kine olsa da işimiz tağın bara devam ete. Тосляя, папа просто так не отпускает. Для нас накрыт шикарный стол. Бик мотор, тәмле ризыклар. Менә шундый ул яңа кешер авыл халкы. Исәнмесез, хөрмәтле кардәшләр. Безнең авыл Казан губерниясе алынган соңында, яулап алынганның соңында чукындырудан качып килгән татарлар тарафыннан оештырылган. Бу 1704 елдан алып 1707 еллар тирәсе була. Без моны кайдан чыгып әйтәбез? Безнең үзебезнең әйтергә кирәк галим дәрәҗәсенә җиткән, тырышып bütün документаль рәвештә bütün ревизия нәтиҗәләре белән расланган Хәниф Султановның китабына нигезләнеп әйтәм. Менә bütün карталар, bütün ревизияның нәтиҗәләре, беренче көннәр килеп утырган, урамда көннәр булган. Менә карагыз әле, шундый бу старостаның ревизияга әзерләгән, хәзергечә әйтсәк, домовая книгасы. Кем нәрсә белән шөгыльләнгән, барсы да үткәрелгән. Ни өчен монда килеп утырганнар? Качып, чөнки бүтәнләй урман булган. Менә безнең авылның уртасыннан Урсалы елгасы ага. Урсалы, без аны кичкенә чакта уйлыйдык, урыс алганга, Урсалы авылын урыслар алганга Урыс елгасы дип. Документларны караганның соңында бүтәнләй икенче төрле икән. Ул Калкулык дигән сүз. Калкулыкка да ныгытма бастырганнар. Сала ул ныгытма. Яки трак. Урсалы дигән авылыбыз безнең бу башта тора торган. Бездән алдарак кына сез үтеп киткән авылның берсе. Ул Урсалы авылы дип атала. Демәк, ул ныгытма булган һәм дошманнарны карап тора торган пункт дип әйтик.
Һәм ул елга килеп кушыла Зәйгә. Димәк, безнең Урсалы елгасы шул Урсалы буендагы урманнарга килеп кашып утырганнар. 1707 елны Тархан Алдар Исикаев дигән кеше татарлар ул вакытта үзләренең ханлыгын бастырырга бик нык тырышканнар. Һәм безнең авылның крестьяннары шушы әле берничә мен урамнарын әйтеп китермен, яшереп кенә шул отрядка язылганнар. Менә моннан безнең сул як күршебез Кама Исмәгыйль дигән авыл, Кама ул вакытта Кама булган, анда Мулла Исмәгыйль килеп утырган. Мулла Исмәгыйль менә мондагы крестьяннарны аңлатып, ничек кенә булса да үзебезнең ватанны саклап калу турында әйткәннәр. Һәм җир мәсьәләсе, патша Анна Ивановна ул вакытта патша булган һәм бу тирәдәге җирләрне баярларга, рус баярларына саткан. Крестьяннар җитсез калган. Менә шуның өчен шушылы нәрсәләрне аңлатып, халыкны җыеп, 1707 елны бу Тархан Алдар Исикаев белән берлектә безнең крестьяннар Казан ханлыгына барып җиткәннәр. 30 чакрым кала туктаганнар һәм килгән патша армиясе белән сулых төзи башлаганнар. Үзләренең таләпләрен куя башлаганнар. Һәм почти бер атна сөйләшкәннең соңында башка җирдән уже гаскәрләр килеп өлгергән һәм вакыт патша гаскәрләр ягына эшләгән һәм крестьяннарны тармар итеп, алар яңадан качып үз җирләренә килгәннәр. Чөнки урман арасына гаскәр кирмәгән. Авылыбыз бит инде Кәшер дип атала. Ни өчен Кәшер? Бер караганда җирләрнең ярты менә елганың теге ягы башкорт ягы дип аталган. Бу ягы инде хуҗасыз рус алпавытына бирелгән җир булган булырга тиеш. И башкортлар Кашкар җирне, кояшка карап торган җирне Кашага дип атала инде. Шуңа күрә Каш булган. Менә башкортча әйтсәк, җирне Ер. Каш Ер. Димәк, Кәшер килеп чыккан. Ул вакытта Кәш Ер булган инде. Теге тиз-тиз әйтә башлагач бит инде Кәшергә. Аннан Кәшерләр күбәеп киткән, берсеннән-берсенә кашып һәм күчерә торгачлар. И яңа Кәшер, новый Кәшер менә ул безнең ревизия нәтиҗәләре буенча язылган башта татарский Кәшер, аннан соң новая Кәшерова дип киткән. Һәм менән Солтанов Ханиф инде тагын бер версия, ул безнең барыбызга да менә 1707 елда ханлыкны алагым шикере качып килгән илләрне әйткәннәр батыр ир. Ул бит инде свободолюбивый мужчина дип аталган. Димәк, Кәш ир кеше, батыр кеше, ирекне яратучы. Менә шундый ирекле татар авылы булган безнең авыл. Хәерле көн, исәнмесез. Без сезне үзебезнең Яңа Кәшер урта мәктәбендә туган якны өйрәнү музеенда күрүебезгә шиксез шатлык. Әлеге музеебыз безнең бик зур тарихка ия. Әлеге музейда бик күп экспонатлар урын алган. Барысы да сезнең күз алдыгызда. Бу музейга материалларны туплау, аларны урнаштыру буенча бик күп эш эшләнде. Үзем Валиева Гөлнара Габдәхәт кызы белән тарих һәм җәмгыять белеме фәннәрен укыткан вакытта оешкан музей инде бу. Бүгенге көндә мин үзем башлангыч сыйныфларда белем бирәм. Әлеге музейебез безнең ветеран укытучыларыбызга да, чыгарылыш сыйныф укучылары эшләп тапшырган альбомнарга да бик бай. Һәм бик тә зур горурлыгыбыз булып безнең
Туган якны өйрәнү музеебызда мәктәбебезнең тарихының алтын һәм көмеш битләре дигән медалистлар урын алган альбом. Бу безнең бик зур бай тарихлы альбомыбыз. Һәрбер укытучы үзе турында кулъязма эшләп калдырды. Һәм алар инде безнең арабызда, мәсәлән, Яманаева Әдибә Фатих кызы безнең арабызда булмаса да, аның турында зур кызы Луиза Зуфаровна тапшырган кулъязма безнең истәлек буларак музеебызда саклана. Һәрбер ветеран укытучы мәктәптән лаеклы ялга чыгып киткән вакытта үзләреннән шушындый кулъязма калдыралар. Һәм мәктәбебездә укытучыларыбызга багышланган җыентык та чыкты безнең. Безнең иске акчалар урын алган күргәзмә материалларыбыз бар. Батырлык пышмагыбыз безнең шулай ук бик зур горурлыгыбыз. Әлеге пышмакта безнең Афган сугышында һәм Чечня сугышында катнашып, исән-сау әйләнеп кайткан батырларыбыз турында. Бу безнең бик зур горурлыгыбыз. Шулай ук Бөек Ватан сугышы шулай безнең мәктәбебездә читтә калмый. Кул эшләре буенча бик күп очрашулар үткәрелә әлеге музеебызда. Мәсәлән, Шәйхулова Инҗи апаның гына кул эшләренә игътибар итегез. Аның чигелгән мендәрләре искиткеч матур. Әле аның үзенең өенә дә барсагыз, анда шулай ук бик күп матур күргәзмә материалларны табарга мөмкин. Шулай ук безнең Тәскирә ападан килгән, Тәскирә апаныкы, Тәслия апаның музейга истәлек итеп тапшырган материаллары да бик күп. Һәм күргәнегезчә, безнең музеебыз экспонатларга бик бай. Biz аларның һәрберсен айрым-айрым пышмакларга бүлеп, пионер пышмагы, балаларны айрым-айрым эзләдек, безнең гитларыбыз бар. Балалар алар турында бик матур итеп сөйлиләр, чыгыш ясыйлар. Авыл пышмагы бар, балалар бишеге һәм халыкның көн күрешендә кулланыла торган экспонатларыбыз да безнең бик күп. Йомгаклап нәрсә әйтергә мөмкин? Әлеге музей туган якны өйрәнгән вакытта бик бай чыганаклы, зур горурлыгыбыз булып тора. Без мәктәбебездә шундый музей эшләгәндә бик горурлык кичерәбез. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Мы идем в гости к очередному герою нашей программы. Гульнаре Раисовне. Хәерле көннәр, исәнмесез, әйдәгез, рәхмәт итегез кунаклар. Мен бу сөйләм белән чигүне 2017 елларда башладым инде. Шушы эшкә мине этәрүче булды күршем Зәйфәр Галиевна. Ул Әлмәттән яшәргә кайтты, әниләр, кайнанәйләре, әтиләре иләренә. И онларда шундый кул эшләрен күрәйем дә бик нык кызыгайым. Ну, шулай да мин үземә ышанмыйдым, булдыра алмас дип уйлыйдым. Әле Аллага шөкер, шуннан соң бер алып кайтып карадым да бер эшне. Шул эшне эшли башлагачтан бик ошап китте бит бу миңа. Әкрен генә бер эшне эшләдем, икенчесен үзенә үзен һәрвакыт тарта башлады. Һәрбер эшнең үзенең ние бар инде, аның үз ничек дип әйтим, этәрлеше булды диемме. Бу натюрмортны ясадым. Шул ук елларда без шушы яңа илгә күченеп кирдек яшәргә. Ни өчендер һәрбер бүлмәгә аерым бер картина чигәсем килде минем. Бусы минем кухня өчен билгеле бер төстә, чөнки минем кухням сары төстә ясалган. Шуңа дип атап чиктем инде. Розалар, мәк чәчәге белән ромашкаларны залга атап чиктем. Бусы Ирем Марфулыкта хезмәт иткән 3 ел, аңа атап бүләк итеп чиккәнем, аның туган көненә. Аларны инде бу неләрен, бу чәчкә баяргылларын опять-таки шул зал өчен атадым. Потому что зал җитнең абайлары безнең шушы бирюзовый төсләрдә, менә алар икесе зал бүлмәсе өчен. Калганнары инде коридорга кеше өйгә кергән вакытта матур итеп торсыннар, залыклы булсын дип инде эшләдем эшләремне. Хәзер сезнең өчен милли бизәкләр дигән кашыкчылар ансамбле чыгыш ясаячак. Рәхим итеп каршы алыгыз.
Скоро начнется запись, а теперь мы предлагаем вам послушать, как эта песня звучала в оригинале. Дорогие друзья, запись прошла успешно! И с этим всех мы поздравляем! Ура! А сейчас, по сложившейся уже традиции, после плодотворной работы принято очень вкусно поесть. Pişirgenler bizim Tatar beleşi şuşlayı temli bulavuz. Ol bizden her aşta, her tabında şuşla Tatar beleşi bizden. Allah'a şükür. Temli bulsun aşağırığız. Ay ay bilek temlidir. Temli yutarlar. Хәзер без факирәтләр ансамбле белән күбрәк танышыйк. Мин инде һәрвакыттагы әйтәм, безнең ахирәтләр вокаль ансамблендә иң уникаль, авылыбызның иң матурлары, иң чибәрләре, иң яшьләре шушы ансамбльгә йөриләр. Алар һәрвакытны дәртләнеп безнең репетицияларга киләләр. Мин инде һәрвакытны әйтәм, повторяюсь инде, кабатлыймын. Алар һәрберсе җәүһәргә тиң. Алар һәрберсе җәүһәргә тиң, һәрберсе үз урынында, һәрвакытны бик рәхәтләнеп безнең репетицияларыбызга йөриләр, киләләр, һәр концертыбызда алар безнең концертыбызның бизәге булып торалар. Конкурсларга йөрибез, һәрберсенә таныштырып үтимме? Монсы була безнең Осия апабыз, Отмышла булсак та ярый, Хәбибә апабыз, Гөлсирә апабыз, булса инде безнең Ләйсән, руководительница, жетекшибез, музыкаль жетекшибез. Безнең Рәзинә апабыз, Әнисә апабыз, Фатима апабыз, һәм дә инде Тәсфирә апабыз. Һәм дә инде мин үзем Гөлнара булам инде. Мин дә аларның жетекчесе. Алар инде төнге иртәнге 4-тә дә килегез дисәләр, алар килеп обязательно 3-кә килеп басалар. Бездән дә алдарак рәхмәт. Овацияларга. Монсы инде безнең авылыбызның күренекле кешесе Роза ханым. Табын әзерләгәндә шушында милли ризыкларны әзерләргә тырышалар. Менә сезнең алдыгызда бавырсак бар. Ирерәге бавырсак дип аталар. Кичкенәсе шәк-шәк дип аталар. Или яки башкача әйтәләр кәләбә дип тә аны. Менә монсы инде урама дип аталар. Бик матур урама, тәмле үзе шухәтле. Ашап карарсыз. Бик матур, бик тәмле ризыклар монда. Тагын нәрсәне әйтим? Кыймак. Менә кыймак һәр вакыт татар халкының өстәлендә кыймак була иртән. Менә безгә инәйләр кыймакны пешереп куялар. Без мәктәпкә китүгә уже кыймак ашап китәләр. Менә хәзер кунаклар чакырганда да кыймак өстәлнең түрендә тора һәр вакыт. Кыймакны инде без газның өстендә дә пешерәбез. Менә хәзер как пиштәге шикелле, элекеге әбиләр пиштә пешергән шикелле дә пешергән кыймак менә шунда арада бар. Менә анда тәмләп карарсыз. Төрлечә пешерергә була.
Камырын да төрлечә, ашыга да, төшегә дә пешерергә була кыймакны. Бик тәмле була. Менә ашап тәмләп карарсыз. Зур бауырсакны безнең 8нче кешедә хлебопекарня бар иде, безнең хәтиф эшләгән хлебопекарня. Конференц хатын-кызлар конференциясына барганда менә шуның хәтле итеп миңа шушы нене күштән әшитеп пешереп бирделәр. Мин президиумга кирдем дә Шәймиев әйтә: "Бу пряникме или шәкшәкме?" дип сорады. Шундай ул вакытта бик сирәгә андый ире итеп пешерү. Хәзер инде бөтен җирдә дә шундай ире итеп, бауырсак әйбәт итеп пешерәләр. Бик тәмле. Менә бу әйберләр, менә мин бәйләгән әйберләр. Менә булары курчаклар. Минем хәзер оныклар бар. Оныкларга тәсән инде чит илдән килгән уенчык белән уйнатмасы өчен дә менә шундый курчаклар бәйләп бирдем. Һәрберсендә курчаклар бар. Аннан болай менә шушындай кәрзиннәрне туган көннәргә, юбилейләргә бәйләттеләр. Менә шуларны бәйләп бирдем менә. Менә булар алар шуша юбилейләргә бәйләнәдер. Бусы не күгәрченнәре нәрсә диләр? Тынычлык күгәрченнәре. Аннан болай менә монда әйберләр менә бу әйберләрендә менә булары да минекеләр менә. Мин бәйләгән әйберләр. Әйберләрне бәйлибез күңел тынычлыгы өчен. Әйбер бәйләгәндә күңел тынычлана. Безгә хәзер шул күңелнең тынычлыгы, җанның тынычлыгы гына кирәк. Бу мендәрләрне, декоративный мендәрләрне мин үзем ясадым. Bütün туганнарга тараттым. Сораган кешеләргә, теләгән кешеләр, пожалуйста, заказ бирә алалар.